Мөслимгә Казан дәүләт мәдәният институты вәкилләре килде. Алар әдәби сөйләмә теле һәм чыгыш ясау сәнгате темасына мастер-класс күрсәтте. Әлеге проектның инициаторы Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе. Бу проектның төп максаты туган телебезгә, татар теленә тагын да игътибарны юнәлтеп, арттырып, туган телебездә оста итеп, матур итеп, сәнгатьле итеп, җәлеп итәрлек итеп, чыгыш ясау остаханәсе эшләп, шушы максатка ирешеп, чыгыш ясау сәнгатьле оста булырга тиеш. Проектның максаты чыгышларны татар телендә матур итеп тәкъдим итә белү. Очрашуда район оешма предприятие җитәкчеләре, мәдәният хезмәткәрләре, укытучылар катнашты. Кунаклар әдәби сөйләм таләпләре, Голливуд системасы буенча язу усулы турында аңлатма бирде. Бик зур эш эшлисез. Чын күңелебездән, бөтен мөселманнар исеменнән, үзем шәхсән үземнең исемнән сезгә бик зур рәхмәтемне әйтәм. Бик профессиональ, бик гади иттереп аңлаттыгыз безгә. Үзебезне читтән караган сыман булды. Һәм инде без әлбәттә бөтен сез сөйләгән әйберләрне тормышыбызга ашырга тырышачакбыз. Мөслимдә ничектер менә калган ул. Менә анда тәрбия мәсьәләсе дә, кешеләрнең бер-берсе белән мөнәсәбәтләре дә үзенчәлекле. Ул менә кеше аларның менә синең белән сөйләшә башлавы ул сизелә ул. Аны үзенчәлекле халык менә әле бүген дә залда утырганда шул кадәр менә яктылык, нур, менә күңелгә үзенчәлекле ниндидер самимилек биреп торалар. Сөйләмебез, ул безнең визит карточкабыз, шулай бит. Ул безнең белемебезне, фикеребезнең тирәнлеген, матурлыгын, масштабын күрсәтә, безнең культурабыз турында дәлилли. Шуңа күрә җитәкчеләребезнең теле матур булса, без аларга иярәбез, без аларга сокланабыз, алардан үрнәк алабыз. Очрашу остаханәләрдә дәвам итте. Җитәкчеләр анда чыгыш ясар алдыннан киеренкелекне бетерү өчен күнегүләр өйрәнделәр. Римма Авзалова, Динар Бенхаҗев, Мөслим телевидениесе.